Аюны да биергә өйрәтеп була диләр. Менә карагыз. Биер өчен сәләт кирәкме? Әллә бездән дә менә дигән шәп кенә биючеләр чыга ала. Әйдәгез сез безне сынап карагыз әле. Әлбәттә була. Бер, ике, өч. Браво! Бик шәп. Бүген без калебтә бик күп итеп биибез. Әйеме, Дәүләт абый? Әйе. Киттек. Әти-әни сөйләде. Э, бабам э, башына кәсә салып биегән. Мин эшләп карадым инде. Шуга ничә сервислар ваттым. Бар кешене дә биергә өйрәтеп буламы? Без экспедицияләргә чыгабыз, кыр экспедицияләр, фольклор экспедицияләр, шулар биюләрне яздырабыз. Археологлар казыйлар бит, казып, казып, казып. Шулай ук биюләрне дә безгә казып алырга кирәк. Күңел күтәрелми ул да, күңел күтәрелми. Күңел күтәрелми ул да, күңел күтәрелми. Биючеләрне әйтәләр, э, шахтер хезмәтләре белән чагыштыралар. Әйе, бик авыр хезмәт. Биюченең итәге бии-бии кыскара, биючегә сүз әйтмәгез, бии-бии остара. Бүген Калебта кунакта, үзе оста, үзе шул осталыгын белемен яңа буынга күчерүче хореограф, Мирас бию ансамбле җитәкчесе Дәүләт Умеров кунакта. Дәүләт әфәнде, хуш килдегез. Исәнмесез. Рәхмәт. Дәүләт Умеров. Төрле җирләрдә сибелеп яшәгән татар халкының биюләрен өйрәнгән һәм Мирас ансамбле оештырып, хәзер шул биюләрне халыкка җиткерүче кеше ул. Хореографның Татарларның этник биюләре дигән китабын укып та бик күп кызыклы мәгълүмат табарга мөмкин. Дәүләт Умеров Әстерханда туып үскән. Казанга килеп, бию аша халкыбызның күңел байлыгын, матурлыгын үзебезгә үк күрсәтеп бирә алды ул. Мирас бию ансамбльдә без э, безнең халыкның э, төрле биюләрен күрәбез. Ә менә э, шундый күзәтүләрегез юкмы сезнең? Аерыламы халыклар? Менә кайсыдыр халык бик биергә ярата торган була, кайсыдыр бик биергә яратмый торган була. Менә ничектер аерыламы ул халыклар гомумән? Халык биюләре, алар табигый географикка бәйле. Һәрбер халык кая яшәгәндә менә шул табигатьне карап, шул шуңа шуңа карап яши. Шунда биюләре дә шуңа күрсәтә, әйме, биюләрне. Күрсәтә биюләрне, характерларына шул. Һәр һәр Себер татарлары, алар себерчә бииләр, ханты, мансилар, шаманнар булып. Ә ничек ничек аерылалар алайса шунда? Шаманлыклар. Шаманлыклар, аучылар, аучылар, аю, аюларны уятып, менә шундый уеннар уйныйлар. Ә Әстерхан якларында татарлар инде Әстерханны без экспедицияләргә бик йөрдек. Шунда Әстерханда э, мин үзем дә Әстерхан татары. Э, без э, Кавказ якында. Кавказ якын, калмыклар, анда казахлар якын. Шуңа күрә шундый энергия, энергия биюләрдә шундый дәртле, шундый. Дәүләт абый, халык биюләре белән кайчан кызыксына башладыгыз? Мәктәптә укыган вакытларда э, шул без пионерлар булганда, шул заманнарда инде кызыксынган идем э, халык биюләренә. Училище тамамлаганда шунда халык ансамбленә йөргән идем Әстерхан шәһәрендә. Шуннан Самара өлкәсенә килеп кердем. Аннан Самарада институты, институт мәдәният институтын тамамлагач, мин җыр һәм бию ансамблендә биеп калдым бераз гына. Безнең Татарстан җыр һәм бию ансамблендә. Үзем яшь вакытта заманча биюләрне дә яраткан идем биегән. Шулаймы? Әйе. Брейк-данс, брейк-данста биегән идем. Дәүләт әфәнде, ә хәзер безгә биеп күрсәтә аласызмы менә монда? Музыка бирсәк хәзер. Әлбәттә. Әйдәгез, яшь чаклар искә төшереп. Яшь. Сез бит биюче түгел, рәссам булырга хыялланган булгансыз, димме башта? Башта мәктәптә укыганда Мин безнең без мин авылда үстем үзем. Авыл авыл Кызан авылы дигән безнең татар авылында Әстерхан өлкәсендә. Шунда безнең бию түгәрәге юк иде. Ә болай биргә сез кая училищеда вакытта өйрәндегезме? Әйе, училищеда мин пионер булгач, пионер лагерьларда булган, катнашкан идем. Шунда лагерьларда беренчедән без шул бию бию белән Мин таныштым. Болай телевизордан карап биюләрне өйрәнә өйрәнгәндә дуслар дуслар минем исләре китә иде. Ничек син шулай телевизордан күреп тиз мин сез сез сездә булып чыкмыймы икән дим. Шулай мин уйладым инде барысы да шулай биергә тиештер дип уйлаган идем. Шулай. Ә бөтен кешегә бирелми икән, димме? Әйе. Шулай икән, кемдер кемдердин математика якка тартыла, кемдер шул гуманитария, гуманитарий мин күбрәк гуманитарий. Шуңа күрә без без минем тәннәрем биеп миңа җиңел иде менә шул хәрәкәтләрне эшләргә. Ә сезнең бит бабагыз биюче булган дип укыдым мин. Әйе. Нәселдән килә инде сезнең алайса. Әйе, мин э, бабам инде ул э, сугыш ветераны, э, Ватан сугышы ветераны. Ул ул мин белмәгән идем. Мине мине үзем күрмәдем биегән. Ә миңа сөйләделәр, әти-әни сөйләде. Бабам башына кәсә салып биегән. Эченә әле Бер нәрсә кыеп, анда чәй кыям анда. Шуны түкмичә, түкмичә шуны биегән. Ә сезнең эшләп караганыгыз юкмы шулай? Мин эшләп карадым инде. Шуга ничә сервислар ваттым. Аннан аннан э, күрдем, э, минем бабамның бүреге бар иде. Каракүл, каракүлдән эшләгән бүрек, бүрек киеп йөрә инде. Менә шул бүрекне киеп карагач, мин карасам, ә, менә монда кәшә салып була бит. Кәсә куярга. Менә шуның сере шунда. Сере шунда икән. Кызык, рәхмәт. Ә беренче хезмәт хакыгызны кайчан алдыгыз сез? Һәм аңа нәрсә сатып алдыгыз? Хезмәт хакы мин инде без заманда Совет Союз заманында үстем, мин колхозда эшләдем. Кем булып эшләдегез? Ничә яшьтә иде? Колхозда тракторда тракторның ярдәмчесе булып, тракторчының ярдәмчесе булып. Ул вакытларда инде 80 80 сум булгандыр инде. Нәрсә алдыгыз аңа? Анда инде мин теләгән идем шул шул вакытларда джинсы. Ул вакытта джинсылар юк бит. Джинсылар юк иде. Әйе, джинсылар бик кыйммәт иде. Анда базардан. Сез бик шундый заманча булгансыз бит, джинсы, шундый биюләр, ничектер бик шундый. Әйе, авылда, авылда шулай инде мине, мине искә төшерәләр, бик яшь вакытта модно киенергә ярата. Авыл малае гына димәссез. Алдыгызмы соң джинсы алып булдымы соң? Әйе, алдым. Алдыгыз димә. Ә магнитофонны кайчан алдыгыз сез? Магнитофон мин алдым әле уже 10 класс тәмамлаганда. Әйе, шулай колхозда эшләп. Шулай. И шуңа биедегезме аннары соң? Кассеталы магнитофон. Кассеталы магнитофон иде, әйе. Шул кассеталы магнитофонга, магнитофонга биюләр яздырып, шуны тыңлап, шул биюләр э, шул башка кереп, менә шулай мин э, э, училищега кердем. Сезнең ансамбльгә ничә яшьтән алалар? Без хәзер 3 яшьтән балаларны алабыз. Ничә яшьтән? 3 яшьтән. 3 яшьтән. 3 яшьтән. 3 яшь, 3 яшьлек, 4 яшьлек балалар, безнең группа бар, шундый балалар. 5 5-6 яшьлек группа бар. 7 яшьтән, 7 яшьтән алар сәнгать мәктәбенә керәләр. Сәнгать мәктәбенә кергәч, без 7 яшьтән, 7 7 сыйныфтан соң без бирәбез диплом балаларга. Сәнгать мәктәбен диплом. Ә сезнең ничә кеше менә барлыгы менә Мирас ансамблендә? Хәзерге бездә хәзерге чакта 200 гә якын бала йөри. О, шундый күп. Һәм шушы 3-4 яшьлек балалар, алар халык биюләрен өйрәнәләр, әйеме? Әйе, халык биюләрен түгел инде, без инде уен уенна уйнап өйрәтәбез балаларны. Алар бит уйныйлар. Ул 3 яшьлек балалар безне дә өйрәтә үзләре. Биетәләр дигез. Биетәләр. Бар кешене дә биергә өйрәтеп буламы? Мин уйлыйм, бар кешене дә биеп өйрәтергә була. Аның һәрбер кеше үзе үзенең менә бу без хәрәкәтләрне күрсәтәләбез бит, без без сөйләшәбез бит, сөйләшәләбез бит барыбыз да. Шулай ук мин уйлыйм, биеп тә өйрәнеп була. Кемдер тизрәк өйрәнә, кемдер озак өйрәнә. Дәүләт абый, сез техника белән дусмы? Хәзерге заманда, ягъни 21 гасырда иң охшаган өч әйберне әйтеп китегез әле. Үзем мин фән хезмәткәре булгач, без экспедицияләргә чыгабыз, кыр экспедицияләр, фольклор экспедицияләр, шулар биюләрне яздырабыз. Шул биюләрне яздырыр өчен миңа компьютерда утырып барын да тупларга кирәк. Аннан без реестрга, интернетка куябыз аларны, биюләрне. Безнең татар биюләр бик бай, татар биюләре күп. Һәр татарлар кая гына юк бит. Шул ук Әстерхан татарлары, Себер татарлары, Кырым татарлары, Урал татарлары, типтәрләр, мишәрләр, керәшеннәр, менә шуларны барын да без мин тырышам җыеп, менә шуны яздырырга. Шулай ук китапларны да чыгарабыз. Без менә торып бастык әле монда юкка гына түгел. Хәзер бездә сюрприз, бүләк Мирас ансамбленнән. Хәзер монда бию булачак. Нинди бию әзерләдегез? Без Урал татарларының биюләрен әзерләдек. Күпер, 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 күпер күтәрелми ул да, күпер күтәрелми ул да, күпер күтәрелми. Күпер күтәрелми ул да, күпер күтәрелми. Уйнамагач та көлмәгәч, уйнамагач. Ә сез менә ничек чыгасыз экспедицияләргә? Ничек саны менә билгесез, шунда, шунда барабыз дип, анда бәлки булмаган җирләргә барасызмы сез? Ничек итеп сез менә анда чыгып китәсез экспедициягә гомумән? Гомумән ничек уза ул экспедиция? Без инде күп ишетәбез экспедицияләрдә йөриләр, фольклорчылар дип. Ә менә менә яшьләр дә аны белсен, экспедициягә чыгып нәрсә эшлиләр анда? Менә биюне кемнедер биетеп яздырып аласызмы аны сез ничектер? Һәм гомумән аннан соң яздырганнан соң биюне алып кайттыгыз, сез бит аны куясыз монда. Нәкъ ничек бар шулай итеп куясызмы сез аны, әллә үзгәртәсезме, ничек ул? Әлбәттә, хәзер фольклор экспедицияләргә бик авыр, хәзер бик кыен биюләрне табырга. Чөнки хәзер менә 60-нчы, 70-нче елларда, узган гасырда биюләр бар иде. Алар сакланган, сакланган иде. Әйе. Ә хәзерге картлар бит юк уже, үлеп балар, үлеп китәләр. Ә менә биюләрне ничек табырга? Безгә менә бар авылларда әле Аллага шөкер фольклор ансамбльләр бар. Әле бар шундый укучылар, укытучылар, директор клублары, менә шулар тетрадьларга язып куялар, такмакларны язып куялар, шулар. Әле гармунчылар бар, гармунчылар бар, шулар гармунчыларны яздырып, ул экспедиция, ул биюләр бит, ул как менә археологлар, археологлар казыйлар бит, казып, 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 ага, слой, слой, слой. Менә шул ук, шулай ук биюләрне дә безгә казып алырга кирәк. Самара якларында экспедициягә чыкканда, анда авыл бар. Иске Ярмәк авылы. Иске Ярмәк авылы бик кызык шундый халык. Анда татарлар яши, татарлар и бары да Ярмәк вагын бииләр. Ә бик күрсәтегез әле безгә. Монда музыкасы юк иде. Музыкасы булса, Ну, музыка, үзе музыка чыгара бит ул. Шундый олы яшьле апалар, 85 яшьле апалар, алар да бииләр. Менә шулай өздереп, дәртле, шулай итеп бииләр. Менә алар вак вакны басалар, менә болай. Әйдә Нариман яки Әмирхан өйрәнеп калыгыз Ярмәк вагын. Әйдә чыгып. Ярмәк вагын. Так. Дәүләт әфәнде үзе монда булганда әйдәгез ул. Менә бу болай бер аякка менә болай басабыз. Аны тизрәк эшлибез. Аннан как будто икенче аякка. Үзгәрергә тиешме бию ул менә заман үзгәрү белән үзгәрергә тиешме, әллә ул сакланып калырга тиешме менә татар биюе ничек ул? Халык биюе гомумән. Э, әлбәттә, сакланып калырга тиеш. Ну, заманалар үзгәргәч, инде э, биюләр дә үзгәрә. Э, академизм булып чыга. Хәзер хәзерге менә биюләр бик академический булган. Ә безгә хәзер Фольклор, фольклор биюләрне күтәрергә кирәк, кайтырга кирәк. Чынлыкта ничек булган? Әйе, әйе, Ә сез менә алайса аны алып кайткачтын, менә ул мираста сез аны ничек бар шулай итеп күрсәтәсез? Халык ничек бии шулай итеп биисезме сез аны? Юкмы? Юк. Үзгәртәсез барыбер. Үзгәртәбез. Әйе, әлбәттә, безгә бит күрсәтәләр олы яшьле олы яшьле кешеләр, алар бит алар уже ну бөтен тулы көченә күрсәтеп тора инде. Әзрәк әзрәк әйе хәлләр ну юк инде менә без менә эшлиләр болай, менә болай эшлиләр. Бу олы яшьле бабайлар инде, апалар, алар ничек яшь вакытта яшь вакытта бигәннәр икән. Шуны. Шуны э, как бы фантази, фантазиягә күз алдына китереп, үзенә күз алдына китерәм дә и шулай э, шулай биеп карыйм. Ә менә аларны күрсәттегез сез, мин ничек тагын бер кат күрсәттегез әле, алар ничек сезгә күрсәттеләр һәм сез аны ничек итеп э, яңадан яңадан яралтасыз, яратасыз. Мәсәлән, менә бу без Крәшен, Крәшен авылында менә мондый менә болай бииләр, менә болай бииләр. Аннан болай бииләр. Ә мин аны әзгәр үзгәртеп, яшь чакка итеп, менә менә болай итеп эшлим. Шулай булып чыга. Әзрәк модернизация булып чыга ул биюнең. Ну, характеры югалмыйча, югалмыйча характеры. Безнең конкурста катнашабыз без биюләр, биюләрне балалар белән биюләр күрсәтәбез. Но безнең самый главный оценка безгә ул менә шул әбиләр, бабалар биюләр күрсәткән биюләр әйтсеннәр, әйе, дөрес биюсез. Шушылай биедек без яшь чакта. Без шулай биедек. Мин шушындый идем яшь чакта дим. Шулай әйтсәләр, безгә бик зур шулай. Ой, рәхмәт сезгә бик зур биюегез, биюегез өчен, эшегез, хезмәтегез өчен дә. Нариман, тамашачылардан килгән сорауларны җиткер әле безгә. Әйе, монда сораулар бар, фикер бар. Фикер, әйт әле. Мирас концертында булдым. Шул кадәр ошады. Кавказ биюләрен ярата идем. Безнең дә шундый ут чыгарып бии торган биюләребез бар икән. Ой, монда күрдек, без монда ут чыгарды. Татар халыкның эш уңай сыйфатын әйтегез әле һәм инде үзегез татар э, икәнегездә э, кайсы очракларда аеруча төгәл тоясыз? Беренчедән, без э, безнең татарлар, татарлар менә бик тирән, тирән тарихлы халык. Э, тирән тарихлы безнең мин э, экспедицияләргә чыкканда биюләрне язганда һәр вакытта горурланам шул татарларның шундый байлыгына. Һәрбер бию, һәрбер хәрәкәт ул менә әйтәбез без ислам динле, менә татарлар ислам динендә бит яши, ә менә биюләр до ислама Аңа хәтле булган Әйе, булган, аңа хәтле булган язычестводан булган. Мәҗүсилектән. Әйе, әйе, шуна, шуна хәтле шулай сакланган менә шул биюләр. Менә хәзерге менә чакта мөнәҗәтләр, менә шул яздырылган бит ул, менә шул ук уеннар, менә түгәрәккә әйләнеп уйныйлар бит. Менә халык безнең түгәрәккә әйләнеп. Ул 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 бит семантикасы ничә түгәрәккә әйләнәләр. Ул бит кояшны, кояш тизрәк кыздарсын дип. Ул әйе, түгәрәккә әйләнәләр и сорыйлар. Ага, безнең безнең тормыш гаиләбез якты булсын, кояшлы булсын, тизрәк бодайлар үссен. Менә шулай дип сорыйлар халык, менә халык менә шул ул Шул ук менә карга боткасы диләр, менә яңгыр сорау, шул йолалар, менә шул йолалар ул бит тирәннән килгән. Ул борынгыдан килгән ул. Татарлар бик эшлекле. Бик эшлекле, эшчән, эшчән хезмәтчеләр дә. Ул күренә биюләрдә, биюләрдә, һәрбер биюләрдә шул печән чалучы, менә шул ук биюләр бар, камыр басу, менә хатыннар, менә хатыннар бит йомшак куллар белән дә болай болай эшлиләр бит. Ул бит күрсәтә алар нинди эшчән, нинди шундый матур икәнен, менә шул менә шуны күрсәтә, эшчәнен күрсәтә. Һәрбер ирләр, ирләр үзләрен күрсәтә, нинди алар атта чабышулар, шундый. Менә шул ул биюләренә бары да күренеп тора. Үзләрен көчле икәнен күрсәтә инде ирләр. Ирләр, ирләр әйе көчле. Мин дә тырышам балаларга да шуны әйтәм. Сез малайлар, кызлар кебек биемәгез. Сез булып калыгыз шундый егетләрчә, егетләрчә биегез. Ә кызлар, кызлар бездә матур, матур итеп чыгалар, елмаялар. Мин әйтәм, кызлар чыкканда кояш чыга кебек. Яктылык килә. Тагын бер сыйфат инде безнең милли костюмнар бик матур, бик матур чигүле киемнәр. Әйе, ул да мөһим, име? Менә нинең сурәтендә, биюнең сурәтендә. Әйе, безнең хатын-кызлар, татар хатын-кызлар, алар бит приданнарын үзләре эшләгәннәр. Бирнәләрен. Әйе. Үзләре чиккәннәр, теккәннәр, тукыган, үзләре тукыганнар да. Тукыганнар, әйе, шул. Шундый шул шул матурлыкларны хәзер менә без сандыктан чыгарып, хәзер без тырышабыз менә менә миндә ансамбльдә менә шул ук чигүле алъяпкычлар, әйе, чигүле шундый матур-матур кулъяулыклар, менә шуларны күрсәтергә тырышабыз. Биючеләр бик иртә пенсиягә чыгалар, диләр. Биючеләрне әйтәләр, шахтер хезмәтләре белән чагыштыралар. Әйе, бик авыр хезмәт, бик биегән, биегән кешеләр, но әлбәттә сәламәтлеккә Ул сөякләргә, сөякләргә нидер инде? Сөякләргә, е, сөякләргә, аякларга, ну, Бу хәлне ярмәк вакыты тыпырдый башласа, димме? Көн саен. Әйе. Аннан тузан күтәрелеп, без без класста тузан тузан шуны сулыйсыз. Сулыйсыз, әйе. Үпкәләргә дә авыр инде. Латин Америкасы биюләрен бии беләсезме? Белсәгез, күрсәтегез әле. Рәхмәт сезгә, эшегезне шулай дәвам итегез. Сезгә тагын да күбрәк балаларны үзегезгә җәлеп итегез. Бөтен кеше бии башласын безнең ул биюләрне. Рәхмәт. Ә бүгенгә калеб тапшыруы тәмам. Хушыгыз. Дәүләт абый, бик кыздырдыгыз инде безне. Биюне элек э, карарга гына ярата идем. Ә хәзер инде биергә бик күңелле икән. Әйеме, Дәүләт абый? Әйе, әлбәттә, биегән кеше күңеле күтәрелә инде, кәефләр дә күтәрелә. Сезгә дә, дуслар, киңәш итәм, һәрбер очракта биегез. Сезнең белән Дәүләт абый һәм без. Хушыгыз!